Сәлам, дуслар, менә күпләрегез сорыйсыз, Салават, кайчан влог төшерәсең дип, элек мин теге еш влог төшерә идем бит. Хәзер просто вакыт юк, дуслар. Но по вашим многочисленным просьбам, ну никак не могу вам отказать. Шуңа күрә, дуслар, бүгенге көнне тулысынча сезгә күрсәтермен. Бүген җомга, 27 август. Киттек. Иртәнге сәгать 8 юлларда пробкалар юк. Накаркал. Друзья, выбрался с пробки, лечу на планерку компании MNY. Сегодня на повестке готовность к старту. Доклад директоров по направлениям. В общем, спеши. Вот здесь находится наш офис. Здрасте. Доброе утро, коллеги. Здравствуйте. Приветствуем. Здравствуйте. Приветствуем. И готов приступить к работе, наверное, Наталья уже в ближайшее время наступит. Ну что ж, наконец я добрался до своего барбера. Ибрагим супер занятой, очень серьезно. Готовы, сейчас будем красавцами. В общем, друзья, симпатичный, красивый, постриженный. Спасибо Ибрагиму за отличную стрижку. Кстати, Фидель, Казань, один из лучших барбер-шопов. Друзья, смотрите, это наш поселок, Новая Вишневка. В этом году сделали тротуар, в этом году сделали наикрутейший асфальт. Везде провели свет на столбах. В общем, все светло, все хорошо. Можно ходить по тротуарам. Огромное спасибо городу. Менә өйгә кайттым, монда ремонт ясыйлар, делают видеозвонок, ставят магнит. А вот и сам Марсель, кто нам все это делает. Получается? Аллаһ Тәгалә иман китергәннән соң бу дөньялыкта ия булган иң кадерле әйберебез Аллаһ хакында, динебез турында алган гыйлем булуы күренәдер. Эштә килеп җитте, бөтен туганнарым җыелышты. Минем братлар, минем килен, минем племяшкалар. В общем, шулай җыелышабыз. Хәерле иртә, дуслар. Бүген 28 август, шимбә, ә без инде иртән иртүк киттек эшләргә. Бүген Туган авылым комплексында эшләячәкбез. Дуслар, Туган авылым ресторанының эше. Безнең диджей Азат Зарипов. Ассаламу алейкум. Дуслар, матур гына бәйрәмебезне башлап җибәрдек. Аларга бары тик бәхет телибез. Как настроение? Друзья, 6 часов на ногах, конечно, идет нагрузка на позвоночник. И после этого лучше сходить в бассейн, потому что бассейн максимально растягивает. В общем, дал километр 200. Состояние непонятное, но ощущение победителя. Посидел минут 15 в хамаме. О, вот это расслабон, конечно. Короче, такая тема, купил монитор, и он мне попался бракованный. И такая фишка, то что мне сразу деньги не возвращают, отправляют на экспертизу, и только через дней 20 мне его или поменяют, или вернут деньги, или что? Третий вариант есть здесь? Если он дефект не обнаружен, тогда металл остается. Хәерле иртә, дуслар. Бүген 29 август, якшәмбе. Көнебезне башлыйбыз спортзал. С утречка практически никого нету здесь. Сегодня будем качать спину и руки. Ну что, друзья, на сегодня тренировочка закончена. Киттем никах туйга эшләргә. Без Йөзән кафесында. Безнең 29 кеше генә бүген. Такая маленькая семейная тусовочка. Ты знаешь, что, то, что, что ты самый дорогой звукооператор? Хәзер әти-әниләр Безнең бүген Казанда Марий Эл яшьләре Айдар һәм Ленара, ну как настроение? Әйбәт. Без аларга бары тик бәхет кенә телибез. Уңышлар сезгә. Дуслар, шуның белән мероприятие тәмам. Өйгә кайтып җиттем, әзрәк ял итәм дә и дальше путь. Кстати, девочка всегда со мной. Аллага шөкер, әйбәт кенә ял итеп алдым. Хәзер инде киттем Гүзәлем кибетләренә. Бәләкәй генә контроль. Южный. Народу сегодня просто пресс. Заходишь с левого входа, поднимаешься по эскалатору. И мы уже на месте. Перед выездом из дома сразу строю маршрут, по каким магазинам я проеду. Сейчас я в торговый центр «Караван», магазин одежды «Гузелем Дресс». Вообще в сети магазинов «Гузелем» у нас есть управляющий, который следит за всей обстановкой, но раз в неделю я лично сам еду и разговариваю с нашими продавцами, с нашими девочками. Где-то нужно похвалить, где-то нужно подбодрить. Друзья, вот здесь в торговом центре «Квартал» находится наш магазин одежды. Друзья, магазин. Вот здесь одежда «Гузелем». Приходите, покупайте. Ну вот, собственно, мы и в кольце. А вот наш островок. В кольце обстановка удовлетворительная, все хорошо. У нас работает там новая девочка, буквально 4 дня. Пообщались, поговорили. Очень положительная девочка, мусульманка. Вот. Ну, пожелаем ей удачи. Ну, а я пока еду в Парк Хаус. Килеп җиттек Парк Хауска. Сейчас покажу, где находится наш магазин. В общем, находится он на первом этаже. Вот там, если по центру проходить, он прям посередине стоит. Ну вот, собственно, и наш магазин. Здесь клиенты стоят. В воскресенье 8 часов. Тихо-тихо собираются пробочки. Мин дә бу көннәрдә типа блогер булдым, теге влог төшергән булып йөрим инде. Бүген 30 август, барыгызны да Республика көне белән. Без Гүзәлем белән киттек Минзәләгә. Бүген анда бәйрәм, День Республики, День города. Чыгыш ясаячакбыз һәм инде барысын да сезгә күрсәтербез. Треугольники. И чай с молоком с травами. Челнинский мост. Движемся очень медленно. В пробках рубит по жесткому. Кого-то уже вырубило. Маршрут перестроен. Саундчек начался. Ильнат после нас. Эй, молодцы. Ильнат, мы разогреем перед тобой. Без инде, дуслар, үзебезнең чыгышыбызны ясадык. Бер сәгать кыздырдык, инде энергия чыкты һәрберебезне. Монда Минзәлә кызлары тәмләп ашаталар монда ризыклар белән, рәхмәт аларга. Без кабаттан 130 километре. Чәйләр эчеп алабыз. Әйбәт кенә өйгә кайтып җиттек. Рубит, спать хочется. В общем, ребят, скажите, нужно мне снимать этот влог или не нужно? Если не надо, то я вообще этим заниматься не буду. Но если надо, если вам это нравится, конечно, я это все буду продолжать, потому что я люблю своих подписчиков. Всем спокойной.